XXL командасы. Біз сіздің үшін стымда қорқыныш Біз сіздің үшін стымда мәктәп страшылықларын көрсетеміз. Қазір мен сізге ең қорқыныш хәл сөйлеймін. Бір күні физкультура дәрісінде малайлар футбол ойнадылар. Һәм ту белән директор машинасына типтелер. Вот диваналар! Сен бит ул тупны типтең. Ярар, икенче көнгә физкультура дәресе булмады. Бер мәктәптә дә, бер шәһәрдә дә. Хәзер мин сөйлим. Данил исемле малай Катя исемле кызга Валентинка җибәрде. Ләкин ул аңа барып җитмәде. Нишләп? Чөнки ул миндә. Әйе, мин барысын да беләм. Хәзер мин. Безнең мәктәптә бер малай укыган иде. Ул 8 яшьтә кырына башлаган иде. Нәрсә аның белән? Белмим. Әнә ул. Хәзер мин сөйлим. Бер көнне мәктәп столовыйында балалар бүтән әйберне ашап бетерделәр. Бер нәрсә дә калмады. Нәрсә? Шул көнне ашарга пешерә торган апалар беренче тапкыр өйләренә буш куллары белән кайтты. Хәзер тагын мин. Бер тапкыр, бер малай ишен эшләмичә йокларга ятты. Нәрсә аның белән? Нәрсә булды? Бер нәрсә дә булмады. Он тынычлап йоклады. Ләкин икенче көнгә ул икеле алды. Бер көнне ОВС дәресендә Джастин Бибер көе уйнады. Джастин Бибер? Baby, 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 baby. ОВСник нәрсә? Ну мин бит әйтәм, ул җырлый башлады. Baby, baby, baby. Хәзер мин сөйлим. Бер кыз манту өстенә манты куйды. Нәрсә аның белән? Манты барка булды. Ашыйсы килә. Хәзер иң куркыныч. Бер юлы КВНда иң яхшы, иң матур командада стемда 4 кеше чыкты. Алай бит җырламый. Туктагыз, балалар, сез каникул вакытында мәктәптә нишлисез? Каникуллар? Без мәктәптә? Әле бу иң куркынышы түгел. Нәрсә? Сезнең стемыгыз ахырга килеп җитте. Сезнең каршыгызда XXL КВН командасы иде. Рәхмәт.